Şəhərini bilü, ышанычлы йөрү, беренче ярдәм күрсәтү күнекмәләре һәм пассажирлар белән әдәпле аралаша белү иң яхшы машина йөртүче критерийләре әнә шундый. Казанда Россиядә таксида иң яхшы йөртүче исеменә конкурс узды. Тулырак киләсе репортажда. Змейка, параллель парковка, гаражга кіру һәм теория. Барысы да автомәктәптә кебек. Һәр кешенең машина йөртү тәҗрибәсе зур булса да, конкурсантлар барыбер дулкынлана. Адреналинчик такой все равно присутствует, потому что волнуешься. Автомобиль өстендәге су тоттырылган стаканнан суның тамчысын да түкмәскә, такси йөртүчеләргә иң катлаулы биремнәрнең берсе шул булды. Внутри сло немного. Стаканны бераз селкетте инде, кайберәүләр суны түктең, икенчеләре бераз гына диде. Кызык булды. За каждый правильный ответ начисляется 1 балл. Ярышта катнашучылар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүгә, автомобильне ураштыруга, беренче ярдәм күрсәтүгә кагылышлы 20 сорауга җавап бирергә тиеш иде. Татарстан тарихы турында да сораулар булды. Понял, что есть некоторые вещи, которые нужно поднатаскать, изучить. Основная цель и задача проекта – это популяризация профессии водителя такси. Проектның төп максаты такси йөртүче һөнәрен популярлаштыру, җиңел таксида пассажирлар йөртү иминлеген арттыру һәм такси йөртүче һөнәрен камилләштерү. Татарстанның төрле шәһәрләреннән 15 катнашучы төбәк дәрәҗәсендә иң яхшы исем өчен көрәште. Җиңүче Сочига Формула 1 трассасын яулар өчен бөтен Россия конкурсына җибәрелә. Фарис Мөхәммәтов, Алсу Хәбибуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.